22 хәдис ган Амр ибн Абас Абаса Амр ибн Абаса радияллаһу анху марфуган, ягъни пәйгамбәребездән хәбәр итә: "Әл-иману сабру вәс-самаха". Иман ул сабырлык һәм әс-самаха ул э, снисходительность, йомшак мөгамәлә. Кешеләргә карата йомшак булу, аңлаучы булу, кешеләрнең хәленә керә белү. Болар барысы нәрсә? Әс-самаха. Шуңа күрә иман ул шулай нәрсә дидек? Сабырлык һәм йомшак мөгамәлә. Йомшак мөгамәлә. Ягъни кешеләрнең хәлен аңлау, снисходительность, чуткость, проницательность в отношении людей. Аңладыгызмы? Кешенең кешенең хәленә керә белү. Болар барысы нәрсә? Әс-самаха. طيب قال الشيخ غرف الإيمان هنا بأنه الصبر والسماحة. نعم бу хәдистә килә иман нәрсә ул? Сабырлык һәм йомшак мөгамәлә. Вахума мин шуабил иман бу да иманның бер төре булып тора. Ас-сабру галя тагати фа яфгалуха вас-сабру ганил магсияти фа яҗтанибуха. Сабырлыкка килгәндә иман сабырлык иман дигәндә, ягъни сабырлык нәрсә ул? Ә? Сабырлык ул Аллаһ кушкан әмерләрне үтәүдә сабырлык. Аллаһ тыйган гөнаһларны калдыруда сабырлык. Һәм шулай ук сабырлыкның өченчесен кем әйтә миңа? Тәкъдиргә сабырлык. Аллаһ сиңа тәкъдиргә нәрсәләр кылды икән, хәтта син теләмәгән нәрсә синең тормышыңда бу моңа сабырлык. Сабыр итү. Тайып. Күллү залика яҗибу сабру галәйхи. Әйвә. Әс-самаха, йомшаклык дидек. Снисходительность, э, аңлаучы, кешенең хәленә керә белү. Ән якуну сахибу самага фи ахляқи мәгән нас. Ягъни әйткәнемчә, ягъни кеше синең кешеләргә, кешеләр белән мөгамәләдә синең әхлакың. Синең дөрес мөгамәләң кеше белән. Ягъни кешеләргә карата дөрес әхлак ничек була, кем әйтә миңа? Без моны әйттек. Әйе, дөрес әйтәсең. Кешеләрнең үзеңә ничек булуларын телисең, кешеләргә шундый булу. Бу дөрес кешеләргә карата дөрес әхлак. Ва таамулуху бихи ятагаллаку би хаккиллахи ва хукуки би гыйбадиллах. Ягъни Аллаһның хокукларын карау һәм кешеләрнең хокукларын карау. Ва ан якуну мин ахлил казмил гайзи вал гафви анин нас. Кешеләргә карата йомшак булу, ачуны баса белү, гафу итү итә белү кешеләргә карата. Чөнки бөтен кеше син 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 теләгәнчә була алмый. Бөтен кеше син теләгәнчә була алмый. Һәрбер кеше төрле. Шуңа күрә кешеләрне аңлау, аларның хәлләрен аңлау, аларның э, хәленә керә белү, аларның хәленә керә белү. فإن فيك فهاتان الخصلتين من أعمال الفاضلة التي لا يلقاها إلا المؤمن. Һәм инде бу сабырлык һәм кешеләрнең хәленә керә белү, йомшаклык бу мөминнәрнең сыйфаты. Мөминнәрнең сыйфаты. Әгәр дә синдә мондый сыйфат юк икән, моны сабырлык була алмыйсың икән, сабырлык күрсәтә алмыйсың икән, кешеләрнең хәленә керә белмисең икән, катылыкка ия икәнсең, башка нәрсә икән, синдә иманның чагылышы бик түбән. Синдә бу иманның чагылышы юк. Синдә бу иманның төре юк дигән сүз, Алла сакласын. А? Фадлата аллати ла юлакаха илля аль-му'мин. Монысын әйттек әмма. Якул Ибн Кайим. Ибн Кайим рахимахуллах әйтте. Фи Мадарij Саликин, Мадарij Саликин китабында Ва хаза фа инна фа инна нәфсә юраду минха шәйән. Ягъни кешенең нәфсеннән йөрәгеннән ике нәрсә таләп ителә. И бәзлу ма умират бихи ва игътауху. Ягъни аңа аңа әмер ителгән нәрсәне үтәү. Аллаһ аңа нәрсә әмер итте, шуны үтәү. Фәхамилун алейхи әс-самаха. Шуңа күрә аннан әмер ителгән нәрсә Аллаһ аңа әмер итте, Аллаһ аңа әмер итте икән, үзенә карата гыйбадәткә, кешеләргә карата мөнәсәбәттә, менә яхшы мөнәсәбәттә, әхлак, Аллаһка карата әхлак. Болар барысы нәрсә? Әс-самаха. Әгәр кеше бу әс-самаха дигән э, сыйфат бар икән, ул боларны эшли алачак. Нәрсә ул? Йомшаклык, кешенең хәленә керә булу, сүзне үтәү һәм башкасы, һәм башкасы. Ва тарку ма нухита анху, һәм инде тыелган нәрсәләрне калдыру, вал э, бугду минху, алардан ерагаю, фәл хамилу галәйхи ас-сабр. Болар барысы да нәрсә? Сабырлык. Ягъни болар барысы да сабырлык дигән нәрсәләрне калдыру, гөнаһ нәрсәләрне калдыру, кешеләргә зыян китерүне калдыру, болар барысы да сабырлык сыйфаты үз эченә ала. Аллаһу әгъләм.